Балалар телеканалының 4 еллыгына багышланган матбугат конференциясына җыелдык. Мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Рамиля Әхмәт Закир кызы Сәхабетдинова, Шаян ТВ каналының башкарма директоры, баш мөхәррире, педагогика фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Резида Мансур кызы Хәсәнова, Шаян ТВ каналының мөхәррирләр бүлеге җитәкчесе, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Илгиз Рәхимҗан улы Шайхразиев, Татар эстрадасының артисты, автор башкаручы, Сәйлән телевизион җыр фестиваленең жюри әгъзасы, Лейла Фәрит кызы Таишева, Шаян ТВ канал Лейла Фәрит кызы Таишева, Шаян ТВ каналының кичке әкиятләр тапшыруы алып баручысы, Амелия Альберт кызы Нигъмәтуллина, Шаян ТВ каналының Шаян балалар тапшыруы алып баручысы, Ислам Илнур улы Хабибуллин, Шаян ТВ каналының кичке әкиятләр тапшыруы алып баручысы. Birinci matbuat konferensiyasına kirişkençe bir Şayan TV kanalında bugün tağım bir beyram. Şol oңайдан sözünü kimge beremiz? Бәйе бездә бүген бәйрәм, безнең Резида Мансур кызы Хәсәновның туган көне, без аны туган көне белән котлыйбыз. Узак еллар балалар белән эшли. Бәйрәм белән. Котлыйбыз. Рамиля Әхмәт Закировна әйтеп китсәгез иде, менә сез нинди нәтиҗәләр белән киләсез 4 еллык эшчәнлеккә һәм нинди сезнең проектлар алда көтелә? Әлбәттә инде безнең нәтиҗәләр һәр вакытта, хөрмәтле коллегалар, хәерле көн барыгызга да. Мин бик шатмын сезне күрүгә. Без менә үзебезнең балалар белән монда килдек, үзебезнең шатлыкларны уртаклашырга. Нәтиҗәләребез, әлхәмдүлилләһ шөкер, бүгенгә җитәрлек. Ел сайын, елга берничә тапкыр без яңа проектлар әзерлибез. Бүгенге көнгә килгәндә инде без менә яраткан шигырь проектын билгеләп үтәсебез килә. Бу теле-радио проект, үзегез беләсез. Һәм менә моннан 4 ел элек безнең яраткан президентыбыз Рөстәм Нургали улы Минниханов Шаян ТВ каналын бердән-бер татар телендә эшли торган, тәүлек әйләнәсендә эшли торган каналны ачып җибәргән иде. Безгә максатлар куйган иде, яңа проектлар һәм иң мөһим ул яңа проектлар балаларга файдалы булсын, милләтебезгә файдалы булсын дип билгеләп үткән иде. Әлбәттә, менә шушы максатларны истә тотып эшлибез. Бу яраткан шигырь проекты дип әйтеп булмас иде, аны безнең бай мирасыбызны саклау проекты ул. Безнең халык бит үзегез беләсез, җыр телле, шундый бай мирас, бу бай мирасын саклауда Шаян ТВның өлеше зур булырга тиеш. Һәм әлбәттә инде бу шигырьләрне безнең Шаян ТВ каналының алып баручылары һәм танылган артистлар сөйләделәр. Ул аудио версия, шулай ул бүтән радиоларда да булачак, һәм телевидениедә дә булачак, бүтән телевидениеләрдә дә. Һәм иң мөһиме әле безнең тагын бер шатлык, безнең бит инде балачак җыры бәйгесе бар. Балачак җыры бәйгесендә җиңгән җырлар быел 10 булды. Быелга хәтле әмнә 25 ноябрь көнендә безнең Сәйдәш мәдәният үзәгендә зур концерт булачак. Анда инде 15 клипында күреп була. Менә шул 5 клипта бүләк булды инде быел. Аннары безнең тагын зур шатлык, шушы балачак җыры бәйгесендә җиңгән җырлар белән без концертлар куеп йөри башладык мәктәпләрдә. Шулай ук төрле мәдәни үзәкләрдә. Казанның анда безнең бүтән актив балалар җыелалар, үзебезнең җырларыбыз аша, анда шулай ук Сәйлән фестивалендә җиңүчеләр дә катнаша. Без турдан-тур тамашачылар белән аралашабыз, алардан фикерләр алабыз һәм әлбәттә инде безнең өчен иң мөһиме ул тамашачыларның фикере, тамашачылар белән бергәләп Шаян ТВ каналын тагын да җанландырабыз. Без Шаян ТВ әзерләгән роликны карап китик. Глеб, первый ролик достижений. Шаян ТВ үз исемен бөтен Россиягә танытты. Безне көн сайын миллионнан артык тамашачы карый. Гомуми аудиториябыз 15 миллион кеше. Шаян ТВ.ру сайты аша безнең каналны бөтен дөнья татарлары карый. Телеканал ТАТ-ТВ мобиль кушымтасында да пайда булды. Без барлык социаль челтәрләрдә, YouTube, TikTok аша безнең видеоларны, тапшыруларыбызны миллионлаган кеше карый. Тиктокерлар фабрикасы Бәллүр каләм бәйгесендә җиңү яулады. Безнең канал ел сайын Тәфитис премиясе финалисты. Шаян ТВ каналында 10 меңгә якын мультфильм һәм фильм татарчага тәрҗемә ителде. Безнең проектлар меңләгән сәләтле балаларны берләштерде. Ел сайын берсеннән-берсе масштаблы бәйгеләр уздырыла. Сәйлән, Бию-Батл, балачак җыры, татар сүзе халыкара нәфис телевизион бәйгеләре.
Шаян ТВ иҗтимагый оешмалар, дәүләт структуралары, балалар һәм яшьләр берләшмәләре белән хезмәттәшлек итә. Шаян ТВ каналын кабель челтәрләрдә Триколор, Телекарта, АБС-ИКА, МТВ+, Спутник һәм цифрлы мультиплекс бара була. Шаян ТВ белән бул. Телне саклау менә безнең юл. Рахмат. Һәм менә монда да сүз барды. Рамил Әхмәт Закиров әйтеп китсәгез иде, татар сүзе бәйгесе хакында балалар ни дәрәҗәдә катнаша аудитория? Татар сүзе проекты бик җаваплы, шундый бик кирәкле проект Шаян ТВ каналы өчен. Без аны филармониядән эстафета итеп кабул иттек. Чынлап та алар ел сайын 3500-3000нән артык җыялар иде гаризаларны, шуның хәтле кеше катнашадыр. Димәк, менә без быел гаризалар безгә килде 3100. Һәм менә мин әле монда килгәндә уйлап килдем, без ничек филармония белән шундый уңышларга ирештек бергә, әйме 10,000-гә якын татар кешесен шушы бәйгегә катнаштыра алдык. Хәзер безнең гаризаларны кабул иттек, без видеоларны эшкәртәбез. Аннар инде без аның иң яхшы, ул бит инде безнең телевизион проект буларак аерылып тора. Иң яхшы 30 кешене без чакырабыз телевидениегә, үзебезгә Шаян ТВ каналына. Һәм роликлар әзерлибез. Аннар инде ул безнең 26 апрель көнне эфирда булачак ТНВ каналында, ТНВ Татарстан, ТНВ Планета, Шаян ТВ каналында булачак. Менә шушы бүтән җиңүчеләрне чакырып билгелибез һәм анда төрле номинацияларда, әлбәттә бу номинацияларда җиңүчеләрне билгелибез. Әлбәттә быел шатландыра, татар сүзендә балалар күп катнашты. Балаларны сез беләсез инде, алар безнең яшь буын, алар татар сүзенең тәмен, ямен белеп үсәргә тиеш. Тәмен, ямен белеп үсәр өчен ул башта Шаян ТВ каналын карый, үзегез беләсез инде, әйме. Татар телендә без 24 сәгать эшлибез һәм шулай ук ул менә шундый матур конкурсларда катнашып, үзенең көчен белергә тиеш һәм матурлыкка омтылырга тиеш. Менә сез балачак җыры турында әйтеп киттегез инде, шулай концерт та сезнең көтелә, шулай бит. Менә балачак җыры бәйгесенең без бит инде 10 клибыбыз бар. Хәзер безнең 15 клип булды. Ләкин без анда ел сайын 5 клип, яңа клипны күрсәтәбез, яңа клипны тәкъдир итәбез. Һәм без анда иң актив балаларны чакырабыз. Сәйдәш мәдәни үзәгендә безнең белән ел әйләнәсендә эшләгән һәм иң яраткан тамашачыларны чакырабыз. Шулай ук безнең анда зур кунаклар да була һәм әйтеп китәргә кирәк, менә бу проектларның без бергә эшлибез. Татарстан Республикасы президенты һәм Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә Шаян ТВ менә татар сүзендә без бергә эшлибез, яраткан шигырьдә, шулай ук балачак җыры бәйгесендә. Хәзер менә балачак җыры дигән безнең концертлар да бара. Без алар ярдәме белән бергә эшлибез. Чынлап та без инде бик рәхмәтлебез комиссия рәисе Марат Гатыфулы Әхмәтовка, аның идеялары белән һәм аның ярдәме белән бик күп кенә татар халкын саклый торган, үстерә торган проектлар бу. Балачак җыры Шаян балачак дип аталачак, ул 25 ноябрь көнне, аннары без аны эфирда 11 декабрь күрсәтәчәкбез. Кемнәр карый алмадылар инде. Аны бүтән социаль челтәрләрдә дә безнең шулай күреп булачак. Бу көнне безнең бик кызыклы булачак. Сәйлән проектында җиңүчеләрне без беләсез бит инде, сез беләсез. 4нче тапкыр инде безнең Сәйлән җыр проекты бара. Татар халык җырлары фестивале, балалар безнең төрле номинацияларда чыгыш ясыйлар. Менә шушы җиңүчеләрне күреп булачак. Һәм без ролик карап китик балачак җыры. Балачак җыры бәйгесен хәзер без тартала яңага 4нче тапкыр. Бу концерт турында карыйбыз әлегә. Шаян ТВ каналы сәләтле балалар катнашында балачак җыры концертлар циклын дәвам итә. Тагын да күбрәк яңа матур җырлар, талантлы катнашучылар белән бергә сәфәргә чыгабыз. Бүген исә Адымнар күп телле мәктәбендә бер юлы 2 концерт терли. Әлеге чараны Шаян ТВ каналы Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме һәм мәрхәмәт Милосердие Татарстан Дәүләт Советы хатын-кыз депутатлары оешмасы белән берлектә оештыра.
Bu konser bik ehemmiyetli. Bu bitinde konsertler serisi bizim Şayan TV kanalı. Her bir mektepke barıp, balalarını jiyip, şu balalar aldığında bizim saf Tatar tilinde jırlaytırgan balalar, şiirler siliytırgan balalar, biyitırgan balalar, üstlerinin seletlerini көрсетip, biz balalarını şu sənğətke, icadka, amtalarga, Tatar tilinde silerge, Tatar tilinde jırlarga iretirge tırışabız. Проект татар музыкасын, татар мәдәниятен популярлаштыруы белән иҗтимагый әһәмияткә ия. Концертта Сейлән фестивале җиңүчеләре балачак җыры бәйгесендә җиңгән дәртле җырларны яңгырата. Рахмат. Резда Мансуровна мынандай әйтеп киттеләр инде яраткан шигырь проект турында ул нинди максатлар белән башланды һәм әһәмияте хакында әйтеп китсәгез иде, кайда, ничек карарга? Әлбәттә, Шаян ТВ каналы туган көне уңаеннан яраткан тамашачыларны һәр вакытта бүләк әзерләргә тырыша. Бу елны бу безнең яраткан проектыбызга әверелгән яраткан шигырь проекты булды. Монда катнашкан барлык балалар да бу проектка рәхәтләнеп, теләк белән килделәр, чөнки бу шигърият дөньясына чуму гына түгел, әле монда бер кичкенә генә фильм төшерү процессы да булды. Һәм менә безнең бүген Ислам әлеге биредә, ул да нәкъ шушы проектның катнашучысы, һәм ул сезгә төгәлрәк сөйләп бирер, ничек бу процесс булды, чөнки алар көн дәвамында, көн узын табигатькә чыгып, шундый хозурланып эшләделәр һәм бу тапшыруга әзерләнгәндә, бу проектка әзерләгәндә, балалар күбрәк шушы проектка кирип китәләр. Алар инде бу шигырьне генә укып калмыйлар, башка шагыйрьләрнең шигырьләренә дә игътибар итәләр. Һәм шушы проектта катнашучы балалар күбрәк шигъриятны ярата башладылар дип тә әйтә алабыз. Әлеге проект ул татар телен, татар халкын, гореф-гадәтләрен, мәдәниятын яратуга бирелгән, шуңа күрә без инде аны үзебез дә бик яратып эшләдек. Чөнки һәр вакытта да менә шигырьләрне без укып кына калмыйбыз, кай вакытта күз алдына китерергә тиешбез. Шуңа күрә бу видео поэзия жанрында төшерелгән проект булды. Һәм аның өстендә эшләгәннәр дә, аның белән бергә булган кешеләр дә, шушы тамашачыларыбыз да 12 ноябрьдә беренче тапкыр тапшырылар эфирга чыкты. Аларның җылы сүзләрен ишетү безгә дә бик рәхәт булды. Киләсе тапшырулар безнең 19 ноябрьдә эфирда булачак. Рәхәтләнеп карарга тырышыгыз. Инде карый алмаучылар безнең YouTube каналыбызда да булачак, социаль челтәрләрдә дә булачак. Һәм әлбәттә инде шушы проектны караганнар безнең классик шагыйрьләребез һәм шулай хәзерге вакытта иҗат иткән шагыйрьләребезнең иҗатына тагын да игътибарлырак булырлар дигән өметтә. Безнең исламыбыз бәлки сөйләп үтерәләр, безнең ничек төштең син безнең туган ил шигырен ничек сөйләдең? Микрофонга бас. Фәнис Яруллин, туган ягы кирәк кешегә. Читтә йөргән чакта сагындырып, керер өчен төнлә төшенә. Зәңгәр таңлы, бигаяз күкле, туган ягы кирәк кешегә. Зур уңышлар яулап заманалар, матур бәя бирсә эшенә. Шатлыкларын ишеттерер өчен туган ягы кирәк кешегә. Йөри күңеле тупасланса, тузан кунса яшьлек хисенә. Бер сафланып килер өчен тагын туган ягы кирәк кешегә. Яшәр өчен бетмәс көч аларга, олысына һәм дә кешегә. Мәхәббәтле, ямьле, мәрхәмәтле туган ягы кирәк кешегә. İslam şehirden tutunda. Мен төшерү процессын сөйләр дип уйлаган идем. Булай, әлбәттә, İslam, калды нәрсә сөйләтергә? Мен ошадыммы сиңа, син бит гел тапшыруларга алып барадыр әле мондый видеоклипларда бик сирәк катнашасың бит. Бу проект миңа бик ошады. Мин анда яңа эмоциялар кичердем. Сезгә дә катнашырга совет. Әлбәттә, 23 елда без дәвам итәбез, шуңа күрә барыбыз да катнаша алабыз. Безнең ролик та бар. Әйе, роликта барабыз. Яраткан шигырь ролиги. Гәүдәгә ябыктым, яңакка шимердем, ник сухатлы мин конфет кимердем. 1, 2, 3.
Халыкка дәрсе гыйбрәттер. Театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка, нурга илтә. Кире юлга җибәрми, уңга илтә. Анда илзар маңнары. Анда җырлый җирдә һәр таш. Кул изи һәр бер агач. Анда кайтсам, мин дә башка. Анда мин дә сандугач. Туган ил ул зәңгәр диңгезләр. Туган туфрак, үскән нигезләр. Туган илдә барыбыз бер туган. Бик кадерле безгә ул шуа. Туган ил ул була бер генә. Туган илнең кадерен бел генә. Күргәнегезчә, темалар төрле. Туган илдә, гаиләдә төрле тематикаларны күтәрергә тырыштык. Әлбәттә, тарихка да игътибар иттек. Мәсәлән, без Болгарга барып кайттык, изге Болгарны күреп, чөнки безнең балалар һәр вакытта да күреп, белеп үсәргә тиешләр һәм горурланып. Теле белән, халкы белән, гореф-гадәтләре белән, тарихы белән. Һәм менә шушы 3 минутлык тормышта алар өчен күңелләрендә калып, алга таба да алар шушы илебез өчен, телебез өчен үссеннәр дигән теләктә иде. Рәхмәт. Менә илгисез битен сәйлән телевизион җыр фестивалендә жюри һәм балалар узакламый зур сәхнәдә көч сынаячаклар. Ничек бәяләр идегез менә аларның нәрсә сезгә ошады, нәрсә күңелегезгә менә уелып калды? Мин балаларны бик югары бәяләр идем. Чөнки беренчедән устазлары югары сыйфатта минемчә. Икенчедән әниятиләре иренми. Өченчедән менә шушы шибәр апалар, абыйлар шушы конкурсны оештырганнар һәм әлеге конкурсның таләпләре югары. Таләпләр югары булгач, балаларның сыйфаты да минемчә үсә. Чөнки алар әлегә буйсынучан, аларга ничек нинди бер төрле ни бирәсең, максат бирәсең, алар шуны куярга тырышалар. Без хәтта Илүсә Хуҗина, шулай ук безнең жюри әгъзасы, бер конкурста катнашкан идек, шулай ук жюри булып. Һәм үзебезнең сәлән кызлары, егетләре 2 башка, 3 башка аерылып торалар. Чөнки әлеге проект, сәләм проекты, ул чын мәгънәсендә балалар өчен бәйрәм, олылар өчен хайран зур хезмәт. Чөнки беренчедән телевизион, андагы ут, андагы тавыш, музыканы сайлау, нидер бер кәчтүмнәрне сайлау, булар барысы да менә шушы бүтән хезмәтләр балада килеп тоташалар минемчә һәм баланы үстерәләр. Гомумән сыйфат дигәннән безнең бүгенге көндә белмим, музыка дөньясының дагын сыйфаты югары һәм шунлык белән балалар дагын минемчә алга таба үргә безнең арттан, алар артыннан үргә үрләләр. Концерт мәсьәләсе буенча минемчә шәп булачак. Балалар, алар елмаеп торалар, аларның әле бернинди дә курку, каушау, нидер бер шундый күп уйлары юк. Эчкерсезлек белән, ихласлыклары белән үзләрен иң беренчедән куандырырлар, икенчедән безгә олыларга дагын бер төрле күңел ачырга бирерләр фырсат. Мөмкинме әйтергә, бик зур рәхмәт итәсе килә барлык безнең жюридә катнашканнарга, Илгизгә икеләтә рәхмәт итәсе килә, чөнки ул безнең инде беренче сезоннан алып, һәрбер сезонда катнаша, һәм шуны ассызыклап әйтәсе килә, чөнки безнең Илгиз ул балаларны аңлый, аның балаларның ничек күңелле икән белеп, һәм алар бит инде киңәшләр бирергә тиешләр. Шунда ул киңәшләрне дә шундый матур иттереп,
әйбәт иттереп кенә бирә, балалар бер кашан да үпкәләмичә, җыламыйча чыгып китәр. Сәлән фестивален үзенчәлеге нәрсәдә? Сәлән фестивале вакытында балалар 18 кешенең фикерләрен ишетә. Бу бер фестивальдә дә мондай нәрсә юк, чөнки җырлыйлар балалар һәм китәләр сәхнәдән. Аларга беркем дә кайсы ягы яхшы, кайсы ягы начаррак булды дигәнне әйткәннәре юк. Нәкъ менә Сәлән фестивалендә күзгә күз карап, инде алар үзләре турында фикерләрне ишетеп, аларга үсергә мөмкинлек була. Чөнки һәрбер әти әни өчен бала иң якын, һәрбер әти әни өчен бала иң матур җырлаучы. Менә инде бала кайвакытта үзенең турында критика да ишетә белергә тиеш тә, кирәк тә. Һәм менә безнең кадерле, хөрмәтле жюриларыбыз, аларны остазларыбыз дип без аларны әйтәбез, чөнки алар монда инде остаз ролендә. Алар шул вакытта киңәшләрен биреп, аларга ярдәм итәләр. Менә шунысы бик әһәмиятле һәм без бик рәхмәтле безнең шушындай яхшы кешеләребезгә. Мен өстәп әйтәсем килә, безнең жюрида ул бер айрым зур бер команда. Барлык жюриларга да менә безгә ел сайын килә безнең яраткан җырчыбыз. Халык артистлары, Татарстанның халык артистлары Салават Фәтхетдинов, шулай ук безнең халык артистлары Зәйнәп Фәрхетдинова. Һәм безнең ул жюри гына дип әйтмәс идек, ул бер остазханәгә әйләнә. Алар үзләренең шушы балалар үзләренең шушы жюрилардан фикерләрен ишетәләр, ничек җырларга киләчәктә, нинди юлдан барырга, ул бит бик мөһим бала өчен. Һәм барлык жюри әгъзаларына да чынлап та мин чын күңелдән рәхмәтлемен. Чөнки балаларга юнәлеш бирүче, менә татар халык җырларын җырлаучы балаларга юнәлеш бирүче шундый артистларыбыз булганда, шундый жюрилар булганда, безнең Сәйлән фестивале тагын да зур уңышларга ирешер дип шанып калабыз. Минем өстәп кенә әйтәсем килә, класста җырлау һәм инде педагог белән җырлау, ул синең вокал өлешеңне ничектер нитә, әзрәк кенә иҗат юнәлешендә карый. Без, мин үзем дә без дияр идем, без сәхнә кешеләре, без инде ул сәхнәнең нидер бер серләрен, авырлыкларын, ничек ул авырлыкларны җиңү юлларын беләбез, ничә еллар эшләгәч, шул ук зур-зур артистларда. Шуңа күрә менә без шул яктан балаларга ярдәм итәсебез килә. Ничегрәк итеп матуррак булсын, ничегрәк шушы урынны матуррак бәлки ямап китергә буладыр. Менә шул яктан бу бик яхшы балалар өчен бик яхшы шундый киңәшләр. Рәхмәт. Һәм менә Ләйләгә сүз бирәсе килә иде. Ләйләнең аның җиңүе Тэфи Kids премиясында ул орын алды. Һәм шул хакта сөйләп китсәгез иде, менә китсәң иде Ләйлә. Ләйлә, син менә чык, мәйме микрофонны бу якка куй, кызым, алайса күренмисез, чыгыз монда. Чык, кызым, басып сөйләрсең, кем? Хәдис. Ничек бардың Мәскәүгә? Ничек алып? Мин Тегендә карап. Анда карап. Мин бик әйбәт барып кайттым. Мине әйбәт кенә каршы алдылар. Мин анда Оксана Федорованы, Антон Зайцевны, Леонид Якубовичны, Екатерина Стриженованы күрдем. Әлбәттә, Тэфи Kids премиясын алу миңа бик тә менә мин сөендем. Россия күләмендә икенче урын, әйме? Нинди менә кемнәр беренче итеп котлады сине җиңгәннән соң? Мине Оксана Федорова котлады. Беләсезме, монда алар очраштылар бит инде фойеда да һәм сәхнәдә дә. Менә Екатерина Стриженова әйтте, аның янына килеп, Ләйлә, кара әле дә синең яныңда, синең номинацияңда нинди зур-зур апалар һәм абыйлар. Син үзең генә регионнан 8 яшьлек кыз, бер генә кыз булды. Бу бит инде Россия дәрәҗәсендә үткәрелгән шундый зур бәйге. Һәм ул әйтте, син монда килеп җиткәнсең икән, син инде җиңүче диде. Һәм менә Екатерина Стриженова шундый сүзләрне ишетү инде бу 8 яшьлек кызга чыннан да зур бүләк һәм җиңү сүзнең аты. Аны шунда ук танып алдылар, шунда ук янына килделәр, фотоларга төштеләр инде. Һәм әйттеләр,
Казан Шаян ТВ дигәч хәзер хәтта Мәскәүләр дә безне беләләр. Чөнки Шаян ТВ дигәгә үк сәламнар әйтәр, туган көн итәлесен дип котлаулар да булдылар. Һәм инде безнең кызыбызны шулай матур итеп, җылы итеп кабул иттеләр икән, безгә бу бик зур бүләк. Классташларың, укытучыларың менә нәрсәләр дип әйттеләр? Укытучылар да котлады инде. Классташларым да котлады. Алар минем өчен 2 плакат ясадылар мин килүгә. Открыткалар салдылар да 2 плакат ясадылар. Нинди плакат иде соң, нәрсә ясалган? Сөйлә инде. Анда үз шигырьләрен куйдылар, теләкләрен яздылар. Нинди теләкләр язганнар? Син борыл әле камерага, кызым. Син бит камера белән эшли беләсең, борыл. Нинди теләкләр язганнар иде? Мин дә укыдым. Ләйлә, мәсәлән, Ләйлә, сине җиңүең белән котлыйм. Бу бик зур дәрәҗә диделәр. Әниең нәрсә диде соң? Әнием дә котлады. Оксана Хәзерге Федоровна бик зур фото. Оксана Федоровна бик фотосы бар, аның бик матур фотосы, әйме. Һәм мин уйладым әле берничә елдан, бер 10-15 елдан соң үздә алып баручы булгачтын, шунда гетлән бәлки алып барыр. Кем белә, әйме, там бер очрашырга насыйп булсын. Бер сәхнәдә. Шаян ТВ каналында хәзер нинди тапшырулар алып барасың? Турда да сөйләй. Мин Камерага карап, Ләйлә, мөмкин булса ярым. Мин Шаян ТВ телеканалында кичке әкиятләр тапшыруын һәм мин татарча өйрәнәм тапшыруын алып барам. Анда укытучыда минем белән минем укучыларым Алихан, Гомәр, Сөләйман һәм Алсу. Дуслармы сез анда? Әйе. Тыңлыйлар? Кичке әкиятләр көн сайын бара, сез караганыгыз бар инде. Ләйлә аны 4 ел дәвамында алып бара. Әйе. Армадыңмы әле, Ләйлә? Юк. Әкият сөйләдең. Бик күп белмим. Ләйләгә сораулар бармы соң? Алганнарыгыз. Исламга сөз бирикме? Ислам шигырь сөйләде инде, менә нинди тапшырулар алып бара, бәлки шулай әйтерсең. Мин кичке әкиятләр тапшыруын алып барам. Без Әйдә чыгып сөйлә алайса, Ислам. Без Ләйлә белән бергә кичке әкиятләр тапшыруын алып барабыз. Без әлеге көнгә 1000 яисә 900 әкият сөйләдек икәү бергә. Белмим дә, күбрәктер. Бәлки күбрәктер. 4 елга инде. Хәзер без сезгә әкият сөйләп күрсәтәбез. Төлке белән каз турында. Бер заман төлке казны эләктереп алганда, каз, мин сине ашыйм дигән. Каз боегып калган. Ярар, төлке, ярар, ашарсың. Тик син миңа бер генә тапкыр биеп калырга рөхсәт ит. Әйдә, бие, ашарга өлгерермен әле. Каз бер урында басып, канатларын җилпеп, бии башлаган. Эй, оста бисең каз, әфәрин. Каз бер урында басып торганда, очып та киткән. Төлке авызын ачып калган. Шулай була ул. Хәйләгә каршы хәйлә табыла. Бары тик югалып калмаска гына кирәк. Сорауларыгыз бармы? Ярым алга таба. Берсәсә отырыгыз алайса. Амилиягә сүз бирек. Менә Амилия да безнең Шаян ТВда алып баручы битнәйм. Һәм хәзерге вакытта дубляж студиясендә эшлисең. Нинди нәрсә белән шөгыльләнәсең? Шул хакта сөйләп китсәгез инде. Һәм менә Шаян ТВга ничек килеп беләккәнең, шул хакта да бәлки искәртеп китерсең. Дубляж студиясында мин төрле мультфильмнар тавышландырам һәм һәрбер геройның үз тавышы. Мәсәлән, кичкенә кызны йомшаграк тавышландырырга кирәк. Әле андый геройны яздырганда тавыш кай вакыт елаган төсмер ала. Шуңа күрә тавышымны контрольдә тотарга кирәк. Мәсәлән, хәерле көн,
Мин дусларыма һәм туганнарыма булышырга яратам. Олырак кызны тавышландырганда, гадәттә үз тавышымны кулланам. Әлбәттә, һәрбер герой индивидуаль, тавышымны мин аңа карап үзгәртәм. Һәм шулай итеп, яңа герой тавышы барлыкка килә. Тагын малайларны да тавышландырам. Ул вакытта инде тавышымны түгәрәкләргә кирәк. Малайның тавышы түбәнәю белән үземнең тавышым да арткарак, ягъни тел артыннан кече тел янына күчә. Менә мәсәлән, мин китаплар һәм роботлар белән кызыксынам. Гомумән алганда, тавышландыру процессы миңа бик кызык һәм мавыктыргыч. Шулай ук Шаян ТВ каналында Шаян балалар тапшыруын алып барам. Әлеге тапшыруда студиябызга кунаклар киләләр һәм без алардан интервью алабыз. Алар белән сөйләшәбез. Әңгәмә корабыз. Кунаклар арасында төрле бәйгеләрдә, олимпиадаларда катнашучылар, җиңүчеләр, шулай ук артист, блогер, музыкант, спортсмен, язучы олылар да, яшь үсмерләр һәм әлбәттә балалар. Алып бару роле миңа тавышландыручы булып та бик ошый, чөнки минемчә, кешеләр белән аралашу ул белем алуның иң югары дәрәҗәсе. Шуны әйтергә кирәк, безнең алар алып баручы гына түгел, без алардан журналист, киләчәктә журналист булырга дип телибез. Һәм шуңа күрә алар инде безнең съемкаларга да чыгалар, үзләре язалар, текстларда, ул текстлар инде ул безнең һәр вакытта да тикшерелә, әлбәттә, редакторлар белән, ләкин алар үзләре язарга тырышалар. Менә шунысы иң мөһим. Ягънары безнең инде журналистлар гына түгел, үзебезнең монтажерларыбыз да бар, операторларыбыз да бар. Без гомумән алганда телевизион кадрлар да әзерлибез бүгенге көндә. Һәм ул телевизион кадрларны сез беләсез инде, алар ТНВ каналларында эшлиләр. Менә ул традицияны без бозмыйбыз, шул традицияны дәвам итәбез. Чөнки без үзебез татар телендә сөйләшә торган һәм шулай ук татар телен камил белә торган журналистларны әзерләргә тиеш Шаян ТВ каналы. Әлбәттә, алар арасында татар телен бик яхшы белгән шулай ук монтажерларда, тавыш режиссерларда, операторларда булырга тиеш. Һәм бик балаларга бик ошый телевидениедә үсүе, чөнки телевидение үзе зур бер мәктәп. Сорауларга, küçük сорауларыгыз бармы? Әйе. Хәерле көн, Дания Нәгыйм, Шәһри Казан. Минем Илгизгә соравым бар иде. Илгиз, менә сез Сейлән тапшыруында төшә башлагач, жюри рәисе буларак, рәисе түгел, жюри әгъзасы буларак катнаша башлагач, сезне күбрәк таный башладылар дип санамыйсызмы? Берәр нинди шундый үзгәреш сиздегезме? Һәм тагын сорауларымны берип китәсем килә. Тапшыруларга алып баручы балалар ничек сайланып алына икән? Берәр бәлки чараларда күреп каласыздар, алар белән ничек элемтәгә чыгасыз? Яки конкурслар алар сезгә килеп эләгәме? Аннан соң тагын берәр төрле канал ачарга балалар өчен киләчәктә планнарыгыз юкмы? Чөнки, мәсәлән, монда бит инде яшь буенча төрле мәсәлән, кичкенә балалардан алып, зур балаларга кадәр тапшырулар һәм мультфильмнар каралган. Менә аларны беренчек бүләсегез килмәйме? Чөнки, мәсәлән, үзеңнең балалар караганда, кичкенәле балалар, алар зуррак балалар өчен булган тапшыруларны карыйсылары бик килми. Башка каналга күчәселәре килә башлый. Һәм аннан соң мультфильмнар буенча тагын шундый соравым бар. Мультфильмнарны алганда юридик яктан ул ничек итеп сез аны эшлисез? Алар сатып алынамы? Әгәр дә сатып алына икән, иң кыйммәтле мультфильм нинди булды? Рәхмәт. Илгиздән башлак. Берсендә, әлемне күптән түгел, бер районда концертлар куеп йөргәндә, бер апа яныма килде дә, сез бит Шаян ТВда эшлисез, әйме? Дип әйтте миңа. Әйтәм, әйе апа, полставкада бала булып эшлим дидем. Монда инде кайчакта мине таныйлар, кайчакта түгел мине таныйлар. Һәм менә кайберсе әйтә инде, теге баланы
катырак әйттең бугай дип әйтеп куялар инде. Ну, монда төрле ни Шаян ТВ-га рәхмәт инде мине шулай кеше итеп, кеше арасында мине йөрткәннәре өчен, миңа хөрмәт йөзен күрсәткән өчен рәхмәт бик зур. Калган сорауларга минемчә җавапны Илгиз Шәһрәзиев безнең яраткан җырчыбыз, инде ул Шаян ТВ ачылганчы бик популяр иде. Ул балалар белән дә, яшьләр белән дә эшли белә. Без шуңа күрә менә аны чакырдык һәм ул безнең Шаян ТВ-ны һәм Сәйлән проектын популярлаштыруда зур өлеш кертте үзе. Рәхмәт, Илгиз. Һәм әйтәсем килә, безнең канал, безнең бит инде канал бар, безнең аудиториябыз бар. Ул аудитория әлбәттә инде 15 яшькә хәтле дип алынган иде. Без инде төрле яшьтәге проектларга әзерлибез. Ләкин хәзер менә күбрәк без кичкенә балаларга игътибар итә башладык. Бер 10 яшькә хәтле күп проектлар безнең әйме кичкенәдән өйрәнсәләр, алар бит инде барыбер тартылалар. Безнең үзебезнең YouTube каналыбыз бар, 12 меңгә якын безнең абунәчебез бар. YouTube каналга без яңа проектлар әзерли башладык. Менә безнең бер яңалык чыгып калган әлеме, аерым проектлар әзерлибез. Чөнки балаларга аларга җайлырак YouTube канал аша безнең Шаян ТВ-ны карарга. Umuman alganda Шаян ТВ каналы бит инде ул тәүлек әйләнәсендә эшли һәм тапшыруларны без күздә тотабыз. Менә синең балалар үскәч тә, Дания, аларга да аерым проектлар булачак. Кайгырмагыз. Әлегә хәтле Шаянны карагыз һәм мультфильмнар сатып алу буенча иң кыйммәтле проект ул балаларга файдалы проекттыр инде, әйме? Акча мәсьәләсендә сорамагансыңдыр дип уйладым инде, әйме? Чөнки мультфильмнар балаларны тәрбиялиләр, әйме? Бүтән яктан да инде бүтән biz bit инде аларны мәсәлән җырлардан да тәрҗемә итәбез. Без турыдан-туры тәрҗемә итәбез. Инглиз телендә алсак та мультфильмнарны, нинди телдән генә алсак та турыдан-туры татар теленә тәрҗемә итәбез. Чөнки каядыр бар бит инде шундый мультфильмнар рус теленә тәрҗемә ителгән, аннары татарча юк. Без андый юлдан китмәдек, чөнки без оригинал телдән тәрҗемә итәбез. Ул менә балаларга бик файдалы проект. Чөнки балам ул мультфильм караганда бит инде үсәргә дә тиеш, бүтән яктан да шулай бит. Тәрбия ягыннан да иң мөһим инде мультфильмнарның авторлык хукуклары бар, әлбәттә. Без аны Россия Федерациясе да гына күрсәтә алабыз. Чит илләрне хәзер безне ТТВ аша карый алалар. Менә чит илдәге яшәүче милләттәшләр безгә көн-төн рәхмәт укыйлар, әйме. ТТВ кушымтасы бар, аны смартфоннарда йөкләп була һәм шуның аша карап була безнең мультфильмнарыбызны. Әлегә хәтле безнең үзебезнең дә йөрәгебез бик әрнидер. Без шундый 10 меңгә якын серия мультфильм тәрҗемә иттек. Аны татар балалары, бүтән татар балалары күрә алмый дип инде. Хәзер менә алар ТТВ аша күрәләр. Әлбәттә, менә иң кыйммәтле мультфильм ул балаларга файдалы мультфильмнар. Алар бик күп. Ул мультфильмнарны без сайлап алабыз, балаларны үстерүдә ярдәм итә торган. Яңалыктан килгәндә инде без үзебез мультфильмнар студиясы ачмакчы булабыз. Сер итеп әйтәбез. Без бу сорауны эшлибез, бу сорау белән инде бу бик кирәкле. Без үзебез контентны беләбез. Хәзер балаларны үстерүдән инде контент кирәкне. Без чөнки галимнәр белән бергә эшлибез, психологлар белән, мәктәп укытучылары һәм укучылары белән. Киләчәктә без үзебез әзерләгән мультфильмнарында Шаян ТВ-да һәм шулай ук бүтән социаль челтәрләрдә күрергә насыйп булачак, Алла теләсә. Һәм алып баручылар турында. Алып баручылар мәсьәләсенә килгәндә, һәр вакытта да Шаян ТВ кайда гына булса да, иҗатны яраткан балаларга күз сала. Сәләтле балаларны игътибарга ала. Без фестивальләрне төшерәбез, балалар бакчаларына йөрибез, мәктәпләргә барабыз. Һәр вакытта да балалар белән элемтәдә тырышабыз. Шуңа күрә инде сәләтле бала һәр вакыт күренеп тора. Алар бит инде һәр вакыт якты йолдызчык кебек. Ансы беренче ел, икенче ел, мәсәлән, безгә үзләре шалтыратар. Әти-әниләр, апалары, әбиләре менә мәсәлән бүген иртәнге 9-да чалдан шалтырата укытучы һәм әйтәм, минем бик яхшы 8 яшьлек малаем бар, баянчы малай. Ничек тә булса шул малайны күрсәтәсе генә түгел, әле алып баручта булсын иде ул дип әйтә. Без инде алардан сорап алабыз номерларын һәм видео язмаларын сорап алабыз һәм алар шулай итеп безгә җибәрәләр. Әлбәттә инде үзебезнең фестивальләргә балалар килә. Ул Сәйлән булсынмы, башка фестивальләр булсынмы. Безнең ниндидер бер проектка кергән бала, аны күреп алабыз, аның белән сөйләшеп китәбез һәм татарчасы камил булган икән, димәк инде ул икенче проектларга да килеп эләгергә мөмкин. Шуңа күрә юллар төрле,
Ләкин аларның бөтенесе шул Шаян ТВ-га килеп киләләр дигән сүз. Шуңа күрә балалар бар икән. Шаян ТВ рус сайтына мөрәҗәгать итәргә була, анда безнең анда бар. Мәгълүмат Шаян ТВ рус сайтына мөрәҗәгать итеп, анда безнең email язылган. Мөмкин без бөтен балаларга да ачык, чөнки үзегез беләсез, Аллаһ Тәгалә бөтен кешегә сәләт биргән, аны үстерергә генә белергә кирәк. Татар балалары, алар айрыша сәләтле һәм алар шундый максатчан, менә шул максатчан балалар белән без рәхәтләнеп эшлибез. Илгиз, сине каян таптылар? Шаян ТВ-мы? Мине. Телефон. Бер каян күргәннәрдер, бер концертта булганнардыр да. Илгиз безнең яшьләр тукталышында бик актив катнашадыр, яшьләр онлайн проектларында. Илгиз ул чыгуга без аны чакырдык үзебезнең тапшыларга, безнең бит инде Шаян ТВ ачылганча яшьләр өчен, балалар өчен проектларыбыз күп иде. Ул бик рәхәтләнеп килә иде. Безне һәр вакытта күтәреп, без менә шулай итеп Илгизне табуыбызга бик шатбыз. Мин бәлки, гафу итегез, мин бәлки кырыдан үзем дә тигезрәк тилерәк булгач балаларга ашыганмындыр алар. Бу безнең кеше икән дип мине чакырганнар. Шуны әйтмәкче идем, энергетикасы аның үзе дә бала кебек. Балалар проектларында, балалар тапшыруларында бар тик бала жанлыгына кеше булырга тиеш кебек. Дөрес. Менә бу сез әйтеп киттегез ни дип, мультфильм студиясы була дип. Ул анда сез үзегез төшерәсезме мультфильмнан, нинди технологиялар буенча һәм төрле бар бит, рисованныйлар бар, кукольныйлар бар һәм башка. Безнең өчен ул яңа бер максат, яңа бер, әлбәттә хәзер без әлегә аның сценарий өстендә эшлибез, аның нинди булырга тиеш дип инде. Ул инде шундый булырга тиеш, балалар карый торган. Чөнки балаларга хәзер 3D форматында кирәк. Бәлки без аны 2D белән башларбыз. Менә төрле технологик яктан да без очрашулар үткәрәбез. Мультфильм студиясе кайчан икәнлеген әйтеп булмый, чөнки бу бит иҗади процесс. Шуңа күрә 1 елдан, 2 елдан, 10 елдан. Менә анысын да әйтә алмыйм. Без Шаян ТВ-лар бик тизләр, озакка сузарга яратмыйбыз. Чөнки озакка сузганы шул кала. Мин әлегә әйтә алмыйм, сорау бик әйбәт, билгеләп үтәбез, ләкин соңрак без монда җыелышып, ул шатлыклы вакыйганы уртаклашырбыз дип уйлыйм. Андартагында бу махсус хәрби операция башланганнан соң сезгә теге йөкләмәделәрме нидер патриотик шундый тапшыру ясау нидер менә. Юк, без туганнан бирле патриотик бит инде, Альфред, поэтому безнең бернинди сорауларыбыз да юк. Безнең максатларыбыз туган илгә, туган телне ярата торган балаларны. Мин инде үзегез беләсез, 36 ел эшлим телевидениедә, балалар тәрбиялибез. Безнең команда бик әйбәт, Шаян ТВ командасы. Без һәр вакытта үзебезнең җырлар аша, үзебезнең шигырьләр аша, үзебезнең тапшырулар аша, үзебезнең халкыбызны, үзебезнең илебезне ярата торган балаларны тәрбияләргә тырышабыз. Әлбәттә, ул гаиләдән дә бик күп әйбер тора, ләкин телевидениедә роле бик зур дип саныйм. Һәм тагын бер сорау, менә бу быелгы бюджет киләсе ел бюджеты белән аерыламады, киметмәделәрме? Без бит Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов канаты астында. Безнең бюджетыбыз да бөтен яктан да, әлхәмдүлилләһ шөкер, бернинди проблемабыз да юк. Быелгы бюджетның күләме күпме? Менә ул аның күләме ничек дип әйтәсем килә. Менә балаларга файдалы рәвештә бөтен яктан да куллана торган бюджет ул җитә. Акча эквивалентында күпме була? Акча эквиваленты алдында мин аны әйтә алмыйм, чөнки мин иҗат өчен җавап бирәм, мин иҗади продюсер, иҗат өчен җавап бирә торган кеше, һәм безнең президентыбыз балаларны күрә, ярата, ул безгә бик һәр вакыт үзенең хәйр фатихасын биреп тора, һәм әлбәттә инде безнең беләсез Татарстан күләмендә балаларга эшләнелгән проектлар беркайчан да әлегә хәтле киметелгәне юк, киметелмәячәк тә. Рәхмәт. Хәерле көн, Датыр информ Гөлсә Ибраһимова. Әйттегез инде, сезгә бик күп рәхмәтләр әйтәләр дидегез. Шулай ук тамашачылардан да кайтабызлар җыясыз дип аңлыйм. Күбрәк ниндидер менә нинди теләкләр белдерәләр, нинди киңәшләр белдерәләр, яки ниндидер тәнкыйть бардыр менә андый ул яктан караганда нәрсә әйтәләр?
Тәнкыйть дип, тәнкыйтьләр дә бар, нәрсәләр бар әле. Мин сезгә хәзер укып күрсәтмәкче булам. Төрле фикерләр бар. Без ул фикерләргә бик шатланабыз. Безгә укытучылар да әйтәләр. Һәм бик күп теләкләр әйтәләр. Әлбәттә инде безне мактадылар да, без әллә кем булдык дигән сүз түгел бит инде. Шулай бит. Без үзебезнең гомумән алганда команда бик креатив, бик әйбәт. Мин бик рәхмәтлемен үземнең командага һәм без тагын да яхшырак эшләргә тырышабыз, чөнки балалар өчен тапшырулар әзерләү бик җиңел түгел. Үзегез беләсез. Балаларны мавыктырырга кирәк, балаларны җәлеп итәргә кирәк. Бәлки хәзерге балалар 5 минут карыйдыр, бәлки аннары карамыйдыр. Әйме шулай бит. Без үзебезнең фокус төркем бар. Менә үзебезнең балаларыбыз да карый тапшыруларны, яңа тапшыруларны. Һәм әлбәттә инде менә миңа Фирдәүсия ханым язып җибәргән иде. Чаллыдан ул укытучы булып, мәктәп гимназия директоры. Хәерле кичләр. Күрше апаның оныгы Юсуфка 5 яшь, Актанышта яши. Шаянтова карый икән. Әтием, мин синең татар булуың белән горурланам. Менә Альфред чыгып китте инде. Әбием, Газиз туган өебезгә кайтабыз дип әйтә ди. Гел Шаянтовача сөйләшә ди. Шундый рәхәт булды, киләчәккә өмет уянды. Рәхмәт сезгә. Шундый Юсуфлар күбрәк булсын иде. Менә шундый безгә кайтабызлар килә һәм без бик шатланабыз. Рахмет. Һәм мин сорыйсы килгән, сездә күпме алып баручы хәзер балалар бар? Без Иҗат төркеме гомумән, иҗат төркеме ничә кеше сезнең? Без инде Шаянтова ачканда безнең 10 бала иде алып баручылар һәм шуны хәзер без 100 балага әверелдек. Безнең тапшыруларыбыз да күбәя бит, яңа проектларыбыз да. Иҗат төркеме килгәндә мин аның төгәл санын әйтә алам, әлегә 65 кеше эшли, ләкин без әле килешүләр белән эшлибез. Бик күп Камал театр артистлары белән, алар 100дән артык. Шулай ук Кариев театры белән, Тинчурин театры белән, бик күп артистлар белән без килешүләр белән эшлибез, чөнки алар бездә штатта эшли алмый, шулай бит инде. Безнең бик күп команда эшли, бик күп балалар эшли. Шаянтова йокламый. Алып баручылар ничә? Алып баручылар 100 бала. 100 бала барлыгы, төрле тапшыруларны алып. Алар инде алып баручылар дигәч инде ул иҗади команда, алар арасында монтажерлар да бар, алар арасында алып баручылар да бар, алар арасында мультфильм тавышландыручылар да бар. Чөнки сез беләсез, безнең бит инде мультфильмнарыбызда бик күп көненә 10-20 серия чыга. Һәрбер мультфильмның үзенең артисты булырга тиеш, үзенең тавышландыручы булырга тиеш. Без бит инде бер тавышландырган тавыш белән көненә 10 мультфильм карый алмыйбыз, шулай бит инде. Шуңа күрә бик үзенчәлек тавышлар кирәк, артистларыбыз да күп, балалар да күп. Шуңа күрә менә безнең дубляж студиясе да бик яхшы эшли, мен онытканмын әле. Дубляж студиясе балалары бар безнең. Айрым бер студия булып эшләп килә бүгенге көндә. Бездә менә Резя Саляхова кебек артистлар эшлиләр, алар менә Гөлчәчәк Хафизова бик тырышалар балаларны үстерергә. Шунысы әйбәт, безнең балалар, менә әйтеп үтелгәнчә, монтаж техникаларын белә торып, аларга бит кызыклы, бигрәк тә егет кешеләргә. Мәсәлән, безнең 10-11 класста укучы егетләребез, аларга кызыграк тапшырны җыярга үзләренә. Һәм кай вакытта хәтта өйләреннән монтажлап җибәрәләр, кайбер нәрсәне күрсәтергә. Менә шулай булды. Ярыймы, мин дә сезгә килеп, менә шундырак тапшырларны монтажлыйм дип. Без рәхәтләнеп аларга инде юл ачабыз. Аларга киләчәктә үзләренә дә бу бик әйбәт нәрсә. Алар инде бары тик алып баручы гына түгел, инде шушындый режиссер буларак та, режиссер ярдәмчесе буларак та килеп эшләп китеп инде аларга бу бик зур нәрсә. Уку белән эшне ничек итеп бергә эшләп барып була? Амелия җавап бирер. Балалар үзләре әйтсеннәр иде, Ләйлә белән Исламдан бу хакта. Ягъни әйдә Амелия. Укыйм да, алып барам да бер вакытта, чөнки мәсәлән, Укудан соң дәресләрне әзерлисең дә, шуянга китәсең, анда съемкаларда төшәсең, мультфильмны тавышландырасың да, икенче көнне тагын мәктәпкә барасың. Аларны кушып бару инде авыр түгел дә инде. Рәхәт кенә бара. Күпме вакытны аласың? Шаянтова дисез? Шаянтова. Һәр вакыт төрлечә. Мәсәлән, мультфильмны ничә әйтәләр? Мультфильмны мәсәлән, төрле сериялар була бит инде. Кайбер сериялар 5 минутлык, кайберләре 15-20 минутлык. 5 минутлык мультфильм булса, анда әле тагын ничә әлеге сериядә синең
геройларың, сүзләрең күпме булуына да карый ул. Мәсәлән, 5 минутлык мультфильм, аны 15 минутта да язып була, бер серияны 30 минутта да язып була. Алдан әзерләнәсең бит инде, өйдә әзерләнеп киләсең. Геройларны укып, чөнки сценарийны укымыйча син бит инде килә алмыйсың, репетицияны өйдә ясыйсың инде һәм килгәч ясыйсың, шулай бит? Әлбәттә, тавышларны туры килдереп инде. Рәхмәт. Һәм менә балаларга сүз биргән инде. Ләйлә башта әйтеп китсәң инде, ничек сине Шаян ТВлар үзләре эзләп таптылармы? Син ничек килеп беләктең һәм уку белән эшне ничек бергә чагыш алып бара аласың бер юлы? Зыян итмиме мәктәптә укуыңа? Миңа менә мин өлгерәм барысына да. Башта мәктәпкә ошагач аннары киемнәр инде мәктәптә алынган. Мине понедельник мине кичкә киятләргә алып китәләр үзләре. Шаян ТВ машинасында. Среда без үзебез киләбез. Мин татарча өйрәнәм тапшыруына. Мин өлгерәм. Ничек Шаян ТВга син ничек килеп беләктең? Мин инде бик хәтерләмим. Алар эзләп таптылармы? Үзең дә хәтерләмисең. Беренче эфирга чыкканыңны хәтерлисеңме соң? Миңа ул вакытта 5 яшь иде. Мин кичкә киятләр тапшыруын алып бара башладым. Хәтерләмисеңме беренче эфирга чыкканыңны? Курыктыңмы? Курыкмады. Ләйлә гомумән бер нәрсәдән дә курыкмый. Хәзер дә курыкмыйсыңдыр инде. Рәхмәт. Һәм Ислам син дә әйтеп китсәң инде, ничек килеп беләктең Шаян ТВга һәм укуга зыян китермиме, өлгерәсеңме? Шаян ТВ укуга зыян китерми, ул наоборот сине күтәрә һәм укырга җайлырак та була. Шаян ТВга мин кастинг аша эләктем. Иң беренче передача минем ул бергәләп өйрәник иде. Аннары кичкә киятләргә эләккәч, иң беренче әкиятем минем бака турында иде. Шул әкиятне мин әле дә истә тотам һәм ул минем өчен прям вау. Гафу итегез, мин әйтим инде, менә балалар шулай матур итеп татарча сөйләшәләр, кайдыр йөриләр, катнашалар. Минем зур рәхмәтемне әйтәсем килә әти-әниләренә. Ландыш Нигъмәтҗанова, безнең Ләйләнең әнисе, зур итеп аның исеменнән бүтән әти-әниләренә рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки баланы йөртү, баланы киендерү, ашату гына түгел, әле алып бару, алып кайту, әле үзеңнең дә эшләрең бар. Менә ул бик зур хезмәт. Рәхмәт сезгә әти-әниләр. Чынлап та шундый әти-әниләр булганда, безнең инде татар милләте үсәчәк һәм шундый вау эффект булачак. Ландышка да сүз бирик инде. Форсаттан файдаланып, менә Шаян ТВның туган көн уңайыннан нәрсә әйтер идегез? Бу балалар ничек кабул итә, сезнең балалар ничек кабул итә калганнар? Хәерле көннәр, Ләйлә хәтерләми, чынлап та инде 4 ел вакыт узган. Без кечкенә генә кастинг үттек. Ул вакытта Шаян үзе дә әле ачылган ул канал. Бездә шул ачылганнан бирле Ләйлә шунда Шаян ТВга кирип калды. Чыгасы килми әлегә, эшли. Шулай итеп җайлаштык инде. Шаян ТВга бик зур рәхмәтләр безне әйтәсебез килә. Чөнки чынлап та Шаян ТВ бөтен балаларны, Ләйләне генә түгел, бик үстерә. Телләрен үстерә. Аннары ничектер остара бара бала, кая барса да курыкмый берәйбердән дә. Шуңа күрә зур рәхмәт сезгә. Һәм Шаян ТВ каналын менә мин теге караучы буларак, кырыйдан караучы буларак бик күп кеше Шаян ТВ турында гына сөйли, менә балалар менә Шаян ТВны карый, миңа да бик күп язалар. Караучылар бик күбәя. Сез аны үзегез дә беләсездер инде. Шул сөендерә. Рәхмәт. Сораулар бармы?
Үзегезнең теләкләр бәлки журналистларга бардыр. Кадерле коллегалар, менә сез дә кичкенәдән бит инде журналист булып үсәргә теләгәнсез, әйме? Үстегез, барыбер үзегезнең хыялларыгыз тормышка ашкан. Менә безнең Шаян ТВ каналында да эшләүче балаларның хыяллары тормышка ашсын иде. Алар кем генә булсалар да үзләренең туган телләрендә сөйләп, матур иттереп, татар халкының бер вәкиле булсыннар иде, бәхетле булсыннар иде. Һәм әлбәттә инде барлык коллегаларга бик зур рәхмәт, шулай килеп безнең Шаян ТВ белән кызыксынганыгыз өчен. Шаян ТВ ул безнең киләчәк буын өчен дә кирәк, үзебез өчен дә кирәк. Һәм бик зур рәхмәт сезгә. Без бер эш эшлибез. Бик зур рәхмәт, чөнки без бердән булганда гына без зур эшләр башкара алабыз. Сезнең белән без булганда ала бирсә, барысы әйбәт булыр. Рәхмәт, барыгызга да Ләйсә Төгәлибез матбугат конференциясен. Барыгызга да зур рәхмәт.